Соңғы бірнеше yıl ішінде ылғайды қартайды ана, улынан хат хабар келер диеп тилміріп күтә ул хаманда. Ümitлене күтә ана бит ул, кайттылар бит әнә исәннәр. Сугышлар беткәнгә ничә ел, калдылар мәңгегә үлгәннәр. Сугыштан ерак авылга кайталмады егет малайлар. Кино килде беркин авылга, җыелды бар әби бабайлар. Инылык кайгыны кичергән, гомерлек нәфрәткә бер адым. Бик авыр хәтер бу, бик авыр, мәңгелек хәтергә таң калдым. Һәм кинәт экранда ананың йөрәге өзелгән бер мәлдә ул улын таныды. Шулук ес, шулук буйсын гәүдә. Эй улым, улым балакаем. Эй улым, улым балакаем. Эй улым, улым балакаем. Әйтерсең улы да ишетте. Һөҗүмгә ташланган баласын капларга кузгалды анасы. Мәңгелек хәтергә уелып улына тик алга барасы. Алга бар, туктама, бар алга. Алга бар, туктама, бар алга. Кычкыра авылдаш агайлар, үндиләр җүнүгә бабайлар. Күрсәт дип улымны кабатлап, күрсәт дип улымны кабатлап. Ул исән үлмәгән, үлмәгән. Эй улым, улкаем багалма. Әйтерсең улы да ишетте. Ул көтте өзелеп өйендә, тәрәзә шакуны көн сайын. Мәңгелек тынылыкны уя
қайтар деп сұғыштан ол